Кемерово өлкәсе Кузбасста татарлар беренче чиратта үзләренең шахтерлар булуы белән дан тота. Ләкин бу тарихның кичкенә генә бер өлеше. Чөнки күпчелекне тәшкил итүче рус милләтеннән аермалы буларак татарлар биредә, татарларның тарихы биредә күпкә тирәнрәк һәм борынгырак. Чөнки бу асылда татар җирләре, Себер ханлыгы җирләре һәм милләттәшләребез Себер татарлары биредә инде гомер-гомергә яши. Кемеровда татарларның тарихын берничә чорга бүлеп карарга кирәк. Беренчедән, гасырлар дәвамында яшәүче Себер татарлары бар. Менә Кышлау авылы. Күчем хан чорында ук булган диләр. 1929 елы чыгарылган китап «Населенные пункты Сибири» дип аталган. И шунда без аны таптык. Кышлау авылында күпме татар яшәгән, күпме хатын, күпме ир, нинди елгада тора. В общем-то, и шунда язылган, что 1520 ел дип. Кышлау авылы турында айрым сөйләрбез. Икенчедән, татарларның тарихы биредә 17нче гасырда чукындырудан качып Казан татарларының шушы җирләргә килеп төпләнүе белән дә бәйле. Өченчедән, кайбер татар авылларының барлыкка килүен Столыпин реформасы белән дә бәйләп аңлатырга мөмкин. Менә Сарсаз авылы нәкъ шуның нәтиҗәсендә оеша. Авыл зур, ләкин соңгы елларда халык саны кими диләр. Буш йортлар күпме авылда? Сатыла торган избалар күп. Күбесе китап баралар ха. Картлар да китә, яшьләр дә китә. Нәрсәгә кая китәләр аңламыйм инде. Татарларның бирегә күчеп утыруының 4нче сәбәбе бу ачлык һәм шахта. Татарларны күпләп шахтага җибәрәләр. Кемеровда яшәүче милләттәшләребез әлеге җирләрнең үз хуҗасы итеп тоя. Ике версия шушы исемнән Кемерово. Беренче версия ул күмер сүздән. Шу без күмер шәһәре, шахталар, разрезлар. Һәм бар икенче версиясе. Бар шундый икиятме, риваятме. Монда яшәде бер татар малае Тимир исеме. Һәм шушы исемнән булды авылның исеме Тимерово. Һәм аннан соң Тимерово булды Кемерово. Biz килгән елларда бөтенләй бер нинди татар юк дип уйлый идек. Бер генә без үзебез генә татар дип уйлый идек. Райхана Григорьевага 9 яшь булганда Кемеровга күченәләр. Үзе тумышы белән Теләче районыннан. Укытучы булган әтисен Совет хакимияте шушында җибәрә. 90нчы елларда үзгәрде хәл. Особенно вот Татарстан шундый күтәрелә башлагачтын, мондагы татарлар үзләрен ничектер ниттеләр инде, менә горурлана башладылар. Карасак, татарлар бик күп икән. Эштә Зинаида Васильевна дигән хатын Зәмзәмия Нуриевна икән. Бик күп шулай татарлар ачылды. Бүген татарлар горур, ләкин милләттәшләребез арасында катнаш никахлар арта бара. Бу хакта айрым сөйләрбез. Райхана Григорьева бүген татар теле курслары алып бара һәм китапханәдә татар музеен җитәкли. Интеллигенция, татарская интеллигенция, молодожены. Бүген шәһәрнең күрке Мөнирә мәчете 600-дән артык кешене сыйдыра. Кемерово өлкәсенең элекке губернаторы Аман Тулеевның әнисе исеме белән аталган. Тулеев үзе дә ярым татар һәм мәчет төзелешендә ярдәм иткән. Соңгы вакытлар бар. Күбесе менә мин татар дип, татар булу яхшы дип, бар уяна башладылар. Менә без үзебез өчен шундый максат куйдык. Бу татар автономиясында төзедек бит инде. Теге син дин эшләүче дип кенә килеп, теге әйтерләр бу дин сөйли нитә дип, безнең именно максатыбыз һәрбер татар кешесенә барып җитәргә. Аның динен, телен, милләтен, ватанын сөйләп нитеп, шуны бераз уятып җибәрергә дип шундый максат куелган. Бүген Кемерово өлкәсендә татарлар саны 40 меңнән артып китә. Узган җанисәп белән чагыштырганда милләттәшләребез 11 мең кешегә кимегән. Бу нәрсәгә бәйле? Быелгы җанисәптән Кузбасс татарлары нәрсә көтә? Кемерово татарларына бәйле бу һәм башка күп кенә мәсьәләләрне киләсе чыгарылышларда
күрсәтербез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Кемерово.